Assalamu alaikum, hürmetli milletteşler, hürmetli televizor karşı dostlarımız. Sağlar mısınız kadirlilerimiz? Bu günler aytırsın yazının bütün motorlarını birge topladı. Birinci tapır kökredi, birinci tapır жылы yağmurlar yağıp bitti. Tuzğanak, şumur, şiye olmağaç şeşek attı. Jihanda yaz tire yağıbı sıyırşıp turgay sayravına şumda. Omarta kurtları şeşekke şumup bal jiyarga da kirişkendir. Biz de uzakka sızmışağına manzara tapşırığını başlayık. Sizne icad türkümü hem biz alıp barışılar. Ayva Sadırı bilen Edile Seferim selamlayayım. Bavurunu indi her bir hocabike üzünçe pişire. Mine min sizge jingilgine bir yumuşakkına pişetirgan ısılını көрсетимeli. Бақшабыз біздің театрал юнәліште шалып бара. Ике тілде түгәрәк эшли, нәни йылдызчыклар дип исемләнгән татар телендәге түгәрәк һәм юный актеры дигән рус телендәге түгәрәкләр. Әле 1-10 ел элек без аңа барыбыз да шикләнеп карыйдык. Бүген инде аның сәламәтлек өчен бик файдалы яшелчә, дөресрәге җимеш икәнен беләбез. Бу авокадо. Qaydağına bulsam da min isten çıkmadın sen. Şahtada da, Irak dengizde de. Şunun içinde min bәхет тілейм. Халқыма һәм туған илебізге деп яза соғыш ветераны Халилулла Ахметшин. 1961 елны ул ауылдашларына музей булдырык дип мөрәҗәгать итә. Әгәр үзебез алынмасак, безнең ата-бабаларыбызны кем кадерләр? Югала барган халкыбыз яткәрен кем барлар? Бездән соң килгән балаларга нинди яткәр, нинди хәтер калыр ди ул. Шул ук елны Елхавой авылында аның тырышлыгы белән музей ачыла һәм Халилулла Ахметшин исемен йөртә башлый. Бу мәхәббәт бинада Татарстанда иң беренче оешкан авыл музейларының берсе урнашкан. Әлеге музей Халилулла Ахметшин тырышлыгы белән 1961 елда үзенең эшчәнлеген башлап җибәрә. Халилулла Ахметшин тарафыннан ясалып куйган беренче ящик. Шушы ящикта беренче экспонат. Менә шушы 1 тиенлек 1934 елда ясалган 1 тиен акчадан ыйышып киткән шушы музей бүгенгесе көндә 13259 экспонат фондында бар. Музейда барлыгы 7 бүлмә, 7 экспозиция. Аларның һәр кайсы үзенчәлекле. Дөнья барлыкка килгәннән алып бүгенге көнгәчә тупланган экспонатлар әлеге хәтер йортында урын алган. Siz mında күрәсез җиргә иң беренче килгән шушы динозаврлар, зур хайваннар, мамонтлар, бизоннар. Менә шушы зур хайваннар именно безнең авыл территориясендә яшәгәннәр. Без аны каян беләбез? Без аны менә шушы экспонатларга карап белә алабыз. Әйе, булар барысы да авылның тирә-ягыннан табылган яткәрләр. Бу рәсемнәрне Халилулла Ахметшин үзе ясаган. Хәзер мондый сурәтләрне яңа технологиялар ярдәмендә эшләсәләр, Халилулла агай исә үз куллары белән иҗат иткән. Без үз кулыбыз белән кул тегермәнендә он тартырып карарга булдык. Сал, купмыйча сал. Куб иттереп сал. Бодайны куб иттереп салырга кирәк. Менә бодайны салганда, менә шушы җире ябылган булырга тиеш. Менә аннан ярмакыйла, кыйылсын ярмакыйла. Менә шулай ярмакыйла. Әле баштан булар йыла төшәнең, ярмада кыйла. Моны бер ничә башына шулай алып китәләр. Менә аннан Он төшерүдә әби-бабаларыбыз бик нык тырышкан, чөнки моның өчен бик күп вакыт һәм көч кирәк. Тирә-якка даны таралган музейга кунаклар дөньяның төрле якларыннан килә. Кемдер авыл тормышы белән таныша, кемдер үткәнне кайтып килә. Балалар исә биредә әби-бабаларының яшәеше турында күбрәк белә ала. Безнең татар халкының тәрбиясе иң төпле тәрбия дип саныйм мин. Һәм ул тәрбия каян килә? Ул безнең ата-бабаларыбыздан килә. Менә шу ата-бабаларыбызның тәрбиясен без менә шушы музейга килгән балаларга шуны күрсәтергә, алар тоткан әйберләргә эшләп карарга һәм менә ничек алар яшәгәннәр, нәрсәләр эшләгәннәр, менә шуларның менә даже стел янына утыргач бисмилла әйтмичә ашарга тотынмаганнар, улы кеше ашарга тотынмыйча балалар кошыкка үрелмәгәннәр. Менә шуларның бөтенесен без балаларга күрсәтергә, сөйләргә тырышабыз. Музей хезмәткәрләре экскурсияны кызыклырак итү нияте белән балаларга мичтә пешкән ипи, бәрәңгедән авыз иттерәләр. Сабыйлар үзләре ясалма мичкә ипи, бәрәңге пешергә куеп калдыра. Алар башка бүлмәләрне әйләнеп килгәнче, музей хезмәткәрләре хуш исле ризыкны пешереп, урынына китереп куйган була.
балалар белән идәнгә элеккегечә сырмалар җәеп, аның өстенә элеккеге ашъяулыкларны җәеп, менә шушы алар үзләре үк шуны алып куярга тырышалар булдырылган хәтле, һәм шуларны тезелешеп утырып, кабыклы бәрәңге, аннарысын камырдан сыерчык ясап күрсәтәбез. Сугышка багышланган залда авылдан киткән ир-атлар, батыр хатын-кызлар сурәтләре, аларның медальләре, киемнәре урын алган. Киләсе залда авылның беренче мәктәп йорты макеты, парталар барсы да совет чорын хәтерләтә. Бу укучы букчасы, әйе, элек аны агачтан эшләгәннәр. Авылның мәктәп журналында музейда үз урынын тапкан. Бу залда ядкарханәгә килүчеләр табигать кочагына чума. Монда тынлык, кышлар сайравы, чишмә чылтыравы колакка матур көй булып ята. Менә монда матур бит, рәхәт бит, кыш тавышлар да ишетелә, чишмә чылтырауы да ишетелә, бөтенесе хайваннар да матур итеп утыралар. Менә шундый матурлык булсын өчен адам баласы үзе тырышырга тиеш. Үзеннән соң һәрвакыт табигатькә дә миңа гына рәхәт түгел, миңа рәхәт булды, менә табигатьтә ял иттемме? Миннән соң, миннән калган кышларга, хайваннарга рәхәт буламы икән? Шул турыда да уйларга өйрәнергә тиешләр. Гасырлар буена тупланган авыл тарихы бер йортта. Кечкенә генә бүлмәдән башланган ядкарханә хәзер нинди зур, саллы мәдәният учагы булып кунакларны каршы ала. Моның өчен бик күпләр көч куйган. Музейны һәр даим яңартып, карап торалар. Тарих киләчәккә илтә диләр. Елхавай авыл халкы бик бәхетле. Бай тарихлы музей белән алар хаклы рәвештә горурлана ала һәм киләчәккә атлый. Гематологлар, терапевтлар, диетологлар, эндокринологлар рационга бауыр кертергә киңәш итә. Чөнки ул Б төркеме витаминнарына, селенга һәм магнийга бай икән. Файдалы булса да үзенә бер тәме һәм исе булганга бауырны бөтен кеше дә яратып бетерми. Әмма аны дөрес итеп әзерләргә генә кирәк. Ашсы остасы Резида Хөсәйнова моны бик яхшы белә. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бауырны инде һәрбер хуҗабикә үзенчә пешерә. Менә мин сезгә җиңел генә, бик йомшак кына пешә торган ысулны күрсәтим әле. Аны инде төрле ысулларда сеттә тотабыз диләр. Мин инде бер вакытта да сеттә тотканым юк. Менә мин сезгә үземнең ничек бауыр кыздырганны сезнең белән дә уртаклашасым килә. Безгә аның өчен кирәк була суган, әвәләр өчен ын, әлбәттә инде бауыр, тыз һәм брыш. Бисмиллахиррахманиррахим. Эшебезне иң беренче без суганнан башлыйбыз. Табага май салабыз. Суганны ваклап турыйбыз. Һәм инде табага салып кыздырабыз. Мин суганны һәр вакытта да күп иттереп кыздырам. Менә шулай суганыбыз безнең кызыр. Без инде хәзер бауырны әзерлибез. Бауырның мин һәр вакытта да пленкасыннан алып куям. Пленкасын чист тартам. Менә шулай әзрәк киптереп алыйк әле без аны. Хәзер инде без аны телемгә кисәбез. Телемләп инде ничек кисәгез дә ярый. Мин инде менә шулай озынчалап кисим әле. Бауырларны шулай телемләп кисеп чыктык. Һәм инде әз генә мин аны тиеп алам. Бик әз генә. Суганны алтын су төскә кадәр кергәнчегә кадәр кыздырабыз. Әгәр инде тизрәк кыссын дисәгез, суганга әз генә шикәр кымы сибеп җибәрә аласыз. Ул суганны тизрәк алтын су төскә кертә. Брыш сибеп җибәрәбез. Һәм шулай ук тыгыз. Менә инде суганыбыз безнең алтын су төскә керде. Мин аның хәзер әзрәген җыеп алам. Мин инде онны алдан әзерләп куйган идем. Хәзер инде шулай онда өйләйбез бауырларыбызны. Һәм кызган табага куям. Чаш килеп пешәләр тәмләп кенә, Алла бирса. Шулай. Менә хәзер шулай әйләндерәбез. Бер ягы пешкәннән соң әйләндерәбез.
üstüne soğanı silip jiberemiz. Hazır indi biz anın üstün kapkaç bilen kaplap 1-2 minut tutabız. Hem indi bizim bağırımız hazır ola. Mine hürmetli tamaşaçıların yumuşak ittirip pişken bağır hazır buldu. Mine şulay hazırlayız. Sizge de ışar deyip oylayım. Aşlarınız temli bulsun, isan sağ bulunuz. Jihanda yoz patşalığı bütün tire-yağımız yeşillikке, alsu matır tüslerge kömüle hem bu şır sәнгатчілерімізні ilhamlandıra, tağı da onlarını nedir jingülerge, oңышlarga iltә. Олар белән бергә флористларны да. Яз молекуласы иң беренче миңа калса бүленеп чыгадыр гөлләрдән. Менә шул хакта сюжет тыңлап узыйк. Язгы гөлләр турында сөйләр безнең Лилия ханым һәм безнең корреспондентыбыз Ләйсән Гайнуллина. Хәерле көн дип эндәшәбез сезгә яраткан телевизор караучыларыбыз. Без инде Лилия ханым белән бүгенгедән язгы сезонны ачык дип игълан итәбез. Һәм бүген без чәчәкләр утыртачакбыз. Әйе. Көн сайын урамга чыкканда безне үй алдын матур итеп күрәсебез килә. Шуның өчен без менә алабыз мондый матур кашпо һәм анарга урам чәчәкләрен матур итеп тизеп утыртабыз. Алайса без эшне башлыйбыз, сез карап барыгыз, бәлки сезнең дә нәкъ шундый ук композиция ясарга илһамыгыз килер. Беренчедән без дренаж алабыз. Дренаж безгә артык су чәчәкләрнең тамырларында булмасын өчен кирәк. Дренаж өстенә без җир туфрак салабыз. Бүгенге композиция өчен без сезнең белән шундый матур алты төстәге гербера чәчәген алабыз. Төрле төстәге виолалар, гиацинт, мускари. Һәм менә бу чәчәк бик үзенчәлекле төсе шундый аның патша бикәләр төсе. Әйе, ләйсән бу ярангөл, русча королевская герань дип атала. Чәчәкләрне транспорт тартмаларыннан алганда шулай бераз баскалыйбыз, бушатабыз. Һәм инде менә шулай ул безнең килеп чыга, бөтен чәчәкләрне шулай алабыз. Менә виолаларны да шулай ук, шулай әкерт кенә баскалыйбыз. Һәм ул безнең шулай тамырлары белән матур гына килеп чыга. Алабыз. Алардан бер композиция, ул безнең ничек буласын күз алдыбызга китереп карыйбыз, әйме? Анарысын инде төрле бейеклектә утыртабыз. Димәк, безнең композиция без әзер бүтән гөлләрне бергә аралаштырып утырттык. Алар димәк бергә яши алалар инде. Әйе, бергә яши алалар. Кайберләре иртәрәк китәчәк, кайберләре җәйге буе беренче карга хәтле үсәчәкләр. Без аларны төсләре буенча да гармонияны сакладык. Алар бөтенсе бер-берсенә туры килә. Караңгы төсләр янына ачык төсләрне дә куйдык. Һәм менә сезнең күргәнегезчә, ул шулай безнең күзебезне иркәләп тора. Димәк, хәзер инде без декорация өлешенә күчәбез. Менә шундый толпысыйда бар монда декоратив чыпчыклар һәм стиф алабыз. Ул бөтен чәчәкләр кибетендә сатыла. Һәм аны бүлеп проволокага беркетәбез. Тейп алабыз, стиф һәм проволока һәм шулай без аны беркетәбез. Тейп кешенең кул җылылыгы астында шулай җабышып беркетеп бара. Толпысын куябыз, әйме?
Ләйсән, күңелле булдымы? Бик матур. Хәзер инде шул матур яз билгесе булган чыпчыкларны композицияның Нәк уртасына утыртабыз, шунда матур итеп, сайрашып кына яшәсеннәр. сайрашып утырсыннар әйе. Һәм без сезгә матур кәефләр теләп, Сау булашабыз, киләсе очрашуларга кадәр. сау булыгыз. Манзара үз эшен кунакханә белән дәвам итә. Бездә кунакта Җидегән Шишмә Орша халык театры җитәкчесе Рамил Мәхетдинов. Рамил әфәнде, исәнсез? Ассаламу алейкум дип исәнләшергә кирәк. Ва алейкум ассалам рахматуллаһи ва баракатух. Түбәтәй белән килгән кунакларга диләр. Син бит инде бу законны белергә тиеш. Ансын сиңа калдырдым Айваз. Аршага озак кайтмый торсаң, Арша үзе килә ди. Арша халык мәкале. Беренче генә тапкыр очрашу түгел, гел шулай туры килә. Бик шат, бик чыннан да менә якташлыкның җылысын тоям, сизәм һәм шуңа күрә Әдилә гафу ит инде күбрәк мин сөйләшермен. Рәхим ит Айваз. Безнең килүеңнең максаты, Рамил, ул да булса 31 марттан 30 сентябрьгә кадәр күргәзмә, бәйге, конкурс, концерт, Менә шундый тамаша, шундый зур чаралар үтә Казан шәһәрендә. Монда инде районнар килә. Әлеге чарага һәм без дә инде менә 5 майда Кәрим Тинчурин театрында булачакбыз, Аллаһ буйрса, шушындый тамаша белән. Монда интерактив күргәзмәләр булачак. Менә инде дөресен әйткәндә иң башта вакыты белән тәгаенләп китик. Бу 16:00-дә башланачак безнең интерактив зоналар. Монда инде безнең беренче каттан кергәч, ишектән керешкә үк инде безнең Орша сәнгать әһелләре каршы алачак. Һәм дә инде осталар булачак. Оршада кул эшләре, читекчеләр дип әйтик инде, түбәтәй эшләүчеләр, һәр район дан казана шуларны күрсәтергә. Безнең белән мәсәлән монда бик кызыклы объект булачак, шыпташы дигән, шыпта сугу дигән әйбер бездә булган. Бу да булачак. Һәм гомумән күп кенә остаханәләр булачак. Бу беренче катта дип әйтик. Һәм әлбәттә инде әкренләп искә менәбез. Без анда инде һәрбер катны шундый зоналарга бүлдек. Монда Габдулла Тукайның әкият урманына да керәчәкбез без. Аннан соң инде әдәби мәйданчыкка да керәчәкбез. Әлбәттә инде Орша бит инде ул язучылары, шагыйрьләре һәм гомумән сәнгать әһелләре белән данлыклы. Шуңа күрә әдәби башкала дип тә сөйләштек без аны дөресе. Шулай, чөнки әле күптән түгел генә Габдулла Тукайның туган көне булды. Бездә бер төркем язучылар, шагыйрьләр булдылар һәм рәхәтләнеп кунак булдылар. Ел сайын әлбәттә без алар безгә киләләр. Шулай итеп кунак итәбез. Менә бу әдәби мәйданчык булачак. Бу инде хайран күләмле дип әйтик. Бездәге халык язучыларын, гомумән үзебезнең язучыларын, шагыйрьләребезне күрсәтү. Аннан инде безнең Орсу осталарын күрсәтү булачак. Һәм шунда әле бер бүлмә бар Кәрим Тинчурин театрында. Ул анда балалар мәйданчыгы. Балалар өчен дә остаханәләр булачак. Нәмә гаилә белән дә килергә була. Гаилә белән була ял итә торган бәйрәм бит инде бу. Һәм 18:00-дә дип әйтик инде без аны, кичке сәгать 6-да булачак Оршаның сәнгать осталарының зур концерты. Тамашасы. Концерт тамаша дип атадык без аны, чөнки монда теге җырлау һәм бию белән генә тәмамланмый. Монда инде сөйләшүләр, театраль өлешләр һәм башкалар менә шундыйрак кызыклы булачак. Гомумән алганда 5 май көнне Кәрим Тинчурин исемендәге театрның һәрбер квадрат метрына Орша нокталары булачак. Орша биләп алачак. Һәм андый ул театрда сезнең блат юктыр бит дигән сорау. Юк. Безнең театрның җитәкчесе Фәнис Наилович безнең якташлык җәмгыятенең җитәкчесе булып тора. Һәм дә инде без анда ел сайын дип әйтик. Хәзер инде соңгы елларда 2 елга бер калды инде ул. Орша якташлыгы концертын куя идек. Бу әлбәттә менә шушындый ук форматта. Анда шулай күргәзмәләр була, анда шулай концерт була, анда якташлар очраша. Һәм менә бу чарада шушы якташларны җыя торган шундый бер матур чара булып тора. Һәр районда рәхәтләнеп, куанып килә. Һәм бездә инде Оршалылар үзебезнең якташларыбызны чакырабыз әлеге бәйрәмгә. Якташларга түгел, килсеннәр, калганнар да килсеннәр, Оршаны. Мин гомумән якташлар килсеннәр һәм башкалар әлбәттә инде киләчәк. Оршалар нәрсә эшли икән дип. Шуңа күрә менә бу шулай бер тылсымлы чакыру булсын. Режиссер һәм башка иҗат төркемен башка вәкилләрне атап китсәк, кемнәр алар? Режиссер башка вәкилләр дигәндә без бу инде Орша кеше кирде шушы. Әлеге әзерләүгә. Оршаның менә бу тамашасы өчен кем җавап бирә? Бу инде мәдәният йорты
кеше белән дип әйтик, гомумән мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр белән мәдәният бүлеге дип әйтик, монда инде китапханәдә керә, монда сәнгать мәктәбендә керә, монда укучылар сарайы бар инде, мәгариф бүлеге, педагогик килияте әлбәттә керә. Чөнки инде музейларыбыз керәчәк, һәм мәдәният йорты төп базы урнашу урыны һәм әзерләүчеләр дип әйтик инде шулар. Чөнки монда музейларда киләчәк, менә бу сәнгать әһелләрен күрсәтү буларак дип әйтик, Оршада һәм бөтен дөньяда бердән-бер булган Әлифба музее да киләчәк. Үзенең күпмедер өлеше белән дип әйтик инде, бу инде башкаларны кызыктыру йөзеннән дип әйтсәк тә була, чөнки Әлифба музеен күрәсе килгән кеше Оршага барып күрә ала, тулайым. Һәм гомумән без инде үзебезнең сәнгать әһелләре белән дә дип әйтик инде, менә шушы мәдәни, әдәби башкала буларак үзебезне күрсәтергә тиеш. Әйтеп узыйк, Әдилә, әйтеп узыйк, бу бит әле тамаша гына түгел, бу ярты ел дәвамында бара торган бәйге. Монда шушы ярты ел дәвамында төрле район вәкилләре киләләр, тамашаларын күрсәтәләр, күргәзмәләрен күрсәтәләр, һәм ахырчыкта компетент жюри билгеләп алачак бер районны. Һәм шушы районга нәрсә тәти һәм жюри кем? Күпмедер күләмдә дип әйтик инде, мен теге суммаларын хәзер тәгаен әйтмәм. О грантында сүз бара. Монда инде суммада, күпмедер суммада акча алата бүләк булачак. Жюри әлбәттә инде Мәдәният министрлыгыннан Таткульт ресурс центр дигән шушы мәдәниятне Мәдәният үзәге дип әйтик, андагы вәкилләр бар. Гомумән жюри бик кырыс һәм дә инде җитди һәм таләпчән жюри. Кемнәр соң? Кемнәр соң дигәндә, гомумән анда сәнгать әһелләренең иң-иңнәре. Безнең өчен, оршалар өчен бу бик тә җаваплы. Зур имтихан. Зур имтихан. Зур имтихан булып тора. Сезгә уңышлар теләп калабыз. Шулай булсын, һәм без инде әлбәттә башкалабыз дагы кунакларны дип әйтик, һәм якташларны барсын да шушы 5 майда 16:00-да интерактивларга һәм 18:00-да инде чакырабыз концерт барырга, концерт тамашага. Бик зур рәхмәт, Рамил. Бездә студиядә шуннан да менә 66% оршалы иде әлеге мизгелләрдә, чөнки кунакта Орша халык театры җидегән Шишмә исемендәге Орша халык театры җитәкчесе Рамил Мөхетдинов булды. Баланың бөтен тормышы уен. Уенда бала тирә-юн турында мәгълүмат ала. Бу дөньяда яшәргә, үзенең мөгамәләсен төзәргә иренә. Акыл үсеше белән сөйләм теленең үсеше нык бәйләнгән. Сәхнәдә персонажлар булып сөйләгәндә баланың сүз байлыгы да арта. Башкарылачак роль баланы чиста, аңлашлы итеп сөйләргә дә этәрә. Бала персонажлар өчен кайгыра, үзен алар урынына куя. Яхшылык һәм явызлыкка үзенең карашын күрсәтә. Бер сүз белән әйткәндә, театр бик яхшы тәрбия ысулы. Ул баланы төрле яктан үстерә. Нәкъ менә шуның өчен Совет районының 146 номерлы балалар бакчасына театра юнәлешкә зур игътибар бирелә дә инде. Мин әкиятчы булам. Бүген мин сезгә бик тә кызыклы Чуаш халык әкияте алып килдем. Тышкан ышлы кырыккай. Рәхим итеп карагыз һәм тыңлагыз. Борын заманда бер зур елга буенда яшәгән ди булган ди бер тышкан. Нәни артистлар. Совет районының 146 номерлы балалар бакчасына йөрүче сабыйлар һәм аларның тәрбиячеләре, музыкаль белгечләре тарафыннан әзерләнгән әкиятләрнең берсе бу. Театраль юнәлешкә нигезләнеп белем бирүче Мәгариф учагы исеменнән үк күренгәнчә, бу юлда шактый эшләр башкара. Бакчабыз безнең театраль юнәлештә эш алып бара. Безнең бакчабызда Шәүлә театры, Шаян башмаклар, Кул театры остаханәләре эшләп килә. Шулай ук бакчабызда ике телдә түгәрәк эшли, нәни йолдызчыклар дип исемләнгән татар телендәге түгәрәк һәм юный актеры дигән рус телендәге түгәрәкләр. Балалар әлеге түгәрәкләргә бик рәхәтләнеп йөриләр һәм без әлеге түгәрәкләрдә балаларның иҗади яктан сәләтләрен ачырга тырышабыз. Бәхетле булачак теләп, әйдә, узыгыз турда. Занавес открывается, представление начинается. Балалар күңеленә тәрбия орлыклары сәнгать аша салына икән, ул әйләнә-тирәдәгеләргә ихтирамлы, мәрхәмәтле булып җитлегә, туган телен, мәдәниятен аңлап, белеп үсә. Шуны истә тотып, күп төрле чараларга эштәлекле итеп, бакчага йөрүче балаларның милләтләрен, телләрен искә алып әзерләнергә тырышалар. Нәтиҗәләре дә сөендерерлек. Республика күләм бәйгеләрдә, төрле конкурсларда алдынгы урынны ала балалар.
Бу балалар бакчасында хезмәт куючы остазларның һәм ата-аналарның уртак җимеше. Без үзебезнең балалар бакчасында балаларны Идел буе халыкларының мәдәнияте белән, татар халкының тормышы, көнкүреше, милли гореф-гадәтләре белән таныштыруны кичкенәдән үк башлап җибәрәбез. Безнең балалар бакчасына төрле милләт вәкилләре йөри. Алар арасында әрмән, чуаш, мари, удмурт балалары бар. Һәрберсенә дә үзләренең милләтләренә карата хөрмәт хисләрен үстерергә тырышабыз. Шулай ук безнең балалар бакчасында әлеге тарафтан төрле милли чаралар үткәрелеп килә. Алар арасында дуслык поезды, халкымның халык бәйрәмнәре дуслыгы, туган телемнең туган көне бәйрәмнәрендә балалар бик теләп катнашалар. Алар үз телләрендә шигырьләр сөйләп, халыкларның төрле милли уеннарын уйнап, биеп, җырлап, матур итеп күңел ачабыз. Балаларның һәрберсе үзенең чыгышын дулкынланып көтә, чын артистларча җаваплылык тоеп сөйли. Театр сәнгате аша салынган юл сөекле шагыйребез язганча яктылыкка, нурга итсен иде берүк. Бу гаиләдә барлык балалар, килен, кияүләр һәм дистәләгән оныклар барысы бергә төп нигезгә җыелсалар, алар бер өстәл янына сыйышып та бетмиләр. Ашарга да чиратлашып утыралар. Сүзебез Чуашстанның Шыгырдан авылыннан Бөек Ватан сугышының соңгы ветераны, 10 бала атасы 99 яшьлек Нурулла ага Рәҗәповның ишле гаиләсе хакында бара. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин әлеге гаиләдә булып, бер оя, бер төп булып, матур яшәүнең серләре белән танышып кайтты. Яңа гына ФЗУ тәмамлаган 18 яшьлек Нурулланы 1942 елда армиягә алалар һәм ерак көнчыгышка озаталар. Нәкъ менә шунда аңа Совет-Япон сугышында катнашырга туры килә дә инде. Харбинне алдык без. Беренче наступление. Аннары Чанчун Харбин Уркунец прям беркенсердә дешвит молодой, вместо 11 яшь, 16 тулмаган вакытта страшно кергә каршыга килеп. Особенно немец японский самурайларның аларында не холодное оружие. Менә сине атлап бара, сине күрмисең, или артына килә суда холодное оружие белән, үзләр шустрый бик каты. Ну, эрит халыкты кесерәк вак халыкларда. Ветеран сугыш чоры мехнәтләре, аннан соңгы ачлык, ялангачлык турында күп сөйләргә яратмаса да, мәктәпкә очрашуларга баргач сугыш афәт хакында гыйбрәт өчен балаларга сөйли. Сугыш еллары турында да һәм дә үзенең подвиглары турында да бик сөйли иде. Мактанып та түгел, әмма дә ләкин безгә ул бик зур бик насихат иде. Нурулла абый 6 ел ярым хәрби хезмәттә була. 24 яшьлек егет сугыштан кайтуга авылдашы Миңлесариягә иләнә. Йорт салып керәләр. Икебез эшләдек. Эшләп кайткастан бергә иткән иде. Бусын дигән нәрсә киңәк эшләгән ул мине тәкънәй иде мине тыңлаган. Бу вакытта ике бер сүздә. Еллар дәвамында 10 бала үстергән Миңлесария апа белән Нурулла Рәҗәповлар гаиләсендә беренче сабый 1948 елда дөньяга килә. Шыгырданда әйтүләренә караганда, элекке елларда авылдагы һәр йортта диярлек 7-8 бала үскән. Бабай безнең тырыш кеше иде, хезмәтне ярата иде, безне хезмәткә, эшләргә чыныктырып үстерде. Билгеле, әби бабай әти-әни нигезенә менә шулай барысы бергә. Бер вакытта туры китереп кайтулар еш булмаса да, бүгенге җыелуның җитди сәбәбе бар. Нигез хуҗасы, әтиләре 99 яшьлек Нурулла аганы бүген 9 май җиңү бәйрәме белән котларга алар шулай бергә җыела. Бездә традиция шулай 9 майга без бәйрәмгә менә барыбыз да җыелабыз, туганнар, дуслар, әтине котларга шул сәбәптән җыела инде. Барыбыз да без күбе барыбыз да сыймыбыз. Biz zəhər də jığılsa 20-dən artıq biz. Гаиләдә ничә кеше булса да, авылда эш бетә торган түгел. Рәҗәповларның торыш гаиләсендә дә балалар эш арбасына иртә җигеләләр. Иртән торып ашап эчкәч, һәр бала үз эшенә тотына. Тәртип бозып бирмәдек. Барыбыз да укытты, белем бирде безгә шулай. Бабай строго булмаса, 10 баланы тәртиптә тотмас иде инде ул. Нурулла аганың кече яшьтән үк хезмәт белән тәрбияләнгән. Авыл тормышының авырлыгы белән, аның матур якларында күрә белүче 4 улы һәм 2 кызы бүген дә үз тормышлары белән авылда гомер итәләр. Миндания шуларның берсе. Без яшьли эшкәрәне үстек, әтәйдә нәйдә, икесе дә эшләделәр. Без шулай балалар белән йорттагы эшләрне алып бара идек. Даже каникулларда колхозда да чыгып эшләйдек. 99 яшьлек бабайга Ходай саулыкны да озын гомерендә кызганмаган. Нурулла аганың 65 еллык хезмәт стажы. Халык белән эшләдем, халык белән яшәдем. 14 яшеннән бирле халык белән бергә эшләдем. Колхозда да, төрле эшләрдә. Больниста эшләгәндә завхозым эшләйде инде. Анда бит инде больниста кеше күп түгел иде. 76 елны кердем больницага. 76 кеше иде.
27 пенсия қойдық. Утан да yok, көмір да yok. Saat 5'ten 4'ten tırıp kanaşka sağıydı. Sıraçıga sağıydı. Anda küp nelerine zapmasan yok. Ушырттыра 50 шар машина. Гомер буе хезмәттә булган ил агасы әле бүген дә хәрәкәтсез утыра алмый. Мәчеткә җомга намазларына йөри, иртән торып, йорт тирәсендә кайнаша, мал туар карый, тавык чебеш ашата. Ул иртүк торып, этләрне ашата, мәчесе бар урамга чыгып, әле тайы бар, бер тайын ашата азып бирә анарга. Әлхәмдүлилләh шөкер, ул аяк өстендә. Ул безгә нинди киңәш кирәк булса, без аның белән киңәшәбез беренче. Әти нәрсә, шундый хәл, нинди хәл, ни тигрәк нитәргә була. Может быть, касыбыз үзебезчә дә эшләп ала торганбыз. Ну, без башта киңәшне әти белә. Тормышның гына түгел, тирә-юньдәгеләрен дә яратучы, мохтаҗларга һәр чак ярдәмгә омтылучы бу ил агасы заманында үз балаларына күркәм тәрбия бирсә, бүген дистәләгән аныгын матур яшәү серләренә өйрәтә, тормыш тәҗрибәсе белән уртаклаша. Миңа калса, нәкъ менә шундыйларны ак сакаллы карт диләр дә инде. Археологик казу эшләре нәтиҗәсендә иң борынгы музыка уен коралы якынча безнең эрага кадәр 2700 ел элек эшләнгән дип санап чыгарганнар. Арфага охшаш борынгы музыка уен кораллары Мисырда табыла. Соңрак бәрмә шаулы уен кораллары барлыкка килә, алар ритуалларда, ауга барганда кулланыла. Бүген инде музыка уен коралларының максаты, кулланылышы бөтенләй башка. Төрки халыкларының музыка уен кораллары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Эфирда 1000 сандыгы сәхифәсе. Сезне Руслан Габитовка бирәбез. Эфирда 100-нче юбилей сәхифә. Һәм без сезнең белән Алтай якларына барып кайтырбыз. Алтай халкының музыкасы тау гөрләвекләреннән, шарлавыкларыннан, кош сайравыннан, марал җәнлеге үкерүеннән чыккан тавыш. Ул музыка үз эченә табигатьне сеңдергән. Инде Алтай музыкасында җайдакның камчы сызгырганын, Qam уйнаган дүңгер тавышын, кыргый бүре улавын, кабарга исемле җәнлек тавышын ишетергә була. Без бүген Алтай халкының Икили дип исемләнгән музыка уен коралы турында сөйләшербез. Икили Алтай халкының кыллы, сызгычлы милли уен коралы. Әлбәттә, мондый уен кораллары күрше халыклар белән, күрше төрки халыклар, күчмә рәвеше белән яшәүче халыкларның уртак уен коралы, дөресрәге тугандаш уен коралы. Мисал итеп китергәндә, әйтик, Тыва халкының Игил музыка уен коралы, охшаш уен коралына охшаш. Аннары Монгол халкының Маринхур музыка уен коралына охшаш, уртак тугандаш уен коралы. Аннары бар Хакас халкының Ых дигән музыка уен коралы. Менә бу барысы да тугандаш музыка уен кораллары. Төзелешенә килгәндә, төзелеше әйтеп иткәндә, бу уен коралының озынлыгы 1 метр чамасы тәшкил итә. Корпусы төрле формада була. Күпчелек корпусы овал формасында, мәсәлән, тамчыга охшаган уен кораллары бар. Декасының өстен гадәттәгечә төрле хайваннарның тирисен тарттыралар. Дөя тиресе булырга мөмкин, кыргый кәҗә тиресе булырга мөмкин. Бу тире резонатор функцияларын көчәйтә һәм инде музыка уен коралының тавышы яңгырайышлырак килеп чыга. Гадәттәгечә Икилида 2 кыл була. Без беләбез, Икили 2 дигәнне аңлата. 2 кыл. Икили музыка уен коралын карагай агачыннан ясыйлар. Бу уен коралының сызгычы да була. Сызгычны тал агачыннан, сәрви агачыннан һәм шулай ук шомырт агачыннан ясыйлар. Сызгычның үзен атның ялыннан ясыйлар. Атның ялын сымала белән ышкыйлар. Бу инде тавыш чыгару өчен кирәк. Икилидә бары тик ир атлар гына уйный. Алар аякларын бөкләп утыралар, уен коралын туры тоталар һәм традицион музыканы уйныйлар. Инде әйтергә кирәк, Икилидә уйнаган көйләр гадәттә 1 октавадан артмыйлар һәм югары түгел, алар күбрәк табигатьне чагылдыра, табигатьтәге төрле тавышларны чагылдыра. Һәм 2 кыл кварт югарылыгына киләнелә. Хәзер әйдәгез инде Икили тавышында тыңлап китик. Бездә кунакта яшь музыкантлар, алар
Чурос Гуркин исемендәге музыка көллияте студентлары Айсур Нонуков икелдә уйный һәм Чурикинов Әжәр ул топшурда уйнаячак. Без Роман Владимирович Саланхановның Сәях исемле көйен тыңлап китәбез. Бу көй ат шабуның бер ысулын чагыштыра. Егетләр, рәхмәт итегез. Шушының белән без сәхифәне төгәлләрбез. Хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз. Bu yıl yazda жылы, кыяшлы көннәр дә озак көттөрмәде. Инде кыяшлы, жылы көннәрдән ям табып калырга ашыгыз дигән теләктә манзара тапшыруның икенче өлешен башлыйбыз. Безгә әле генә килеп кушылган булсагыз, саулармысыз. Бүген Шәвәл аеның 14нче көне. Кояш 3 тулып 55 минутта чыга, кичкә 7 тулып 27 минутта бай, сәхәр төнге 12 тулып 17 минутта тәмам. Бауырны инде һәрбер хуҗабикә үзенчә пешерә. Менә мин сезгә җиңел генә, бик йомшак кына пешә торган ысулны күрсәтим әле. Бер 10 ел элек без аңа барыбыз да шикләнеп карыйдык. Ә бүген инде аның сәламәтлек өчен бик файдалы яшелчә, дөресрәге җимеш икәнен беләбез. Бу авокадо. Татарстан Яңа каналы тәүлек буе һәм ике телдә эшләүче телеканал. Тапшырулар татар халкының язмышы, гореф-гадәтләре, йолаларын чагылдыра. Моннан тыш ул чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче күпер дә булып тора. Быел Татарстан Яңа каналы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтә. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган? Алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Татарстан Яңа каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2010 елның 4 майында Казанга Камчатка, Мәскәү, Брест, Мәскәү автобусында катнашучылар килде. Ул бөек җиңүнең 65 еллыгына багышланган иде. 2012 елның бу көнендә Татарстан эчке эшләренең яңа министры Артем Хохорин тәкъдим ителде. Тагын 3 ел үткәч Казанга җиңү поезды килеп төште. Аны Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм казанлылар каршы алды. Гематологлар, терапевтлар, диетологлар, эндокринологлар рационга бауыр кертергә киңәш итә. Чөнки ул Б төркеме витаминнарына, селенга һәм магнийга бай икән. Файдалы булса да үзенә бер тәме һәм исе булганга бауырны бөтен кеше дә яратып бетерми. Әмма аны дөрес итеп әзерләргә генә кирәк. Ашсыз остасы Резида Хөсәйнова моны бик яхшы белә. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бауырны инде һәрбер хуҗабикә үзенчә пешерә. Менә мин сезгә җиңел генә, бик йомшак кына пешә торган ысулны күрсәтим әле. Аны инде төрле ысулларда ситтә тотабыз диләр.
Мин инде бер вакытта да сөттә тотканым юк. Менә мин сезгә үземнең ничек бавыр кыздырганны сезнең белән дә уртаклашасым килә. Безгә аның өчен кирәк була суган, әвәләр өчен ын, әлбәттә инде бавыр, тыз һәм брыш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче без суганнан башлыйбыз. Табага май салабыз. Суганны ваклап турыйбыз. Һәм инде табага салып кыздырабыз. Мин суганны һәр вакытта да күп иттереп кыздырам. Менә шулай суганыбыз безнең кызыр. Без инде хәзер бауырны әзерлибез. Бауырның мин һәр вакытта да пленкасыннан алып куям. Пленкасын чистартам. Менә шулай әзрәк киптереп алыйк әле без аны. Хәзер инде без аны телемгә кисәбез. Телемләп инде ничек кисәгез дә ярый. Мин инде менә шулай озынчалап кисим әле. Бауырларны шулай телемләп кисеп чыктык. Һәм инде әз генә мин аны тиеп алам. Бик әз генә. Суганны алтын су төскә кадәр кергәнчегә кадәр кыздырабыз. Әгәр инде тизрәк кызсын дисәгез, суганга әз генә шикәр кымы сибеп җибәрә аласыз. Ул суганны тизрәк алтын су төскә кертә. Брыш сибеп җибәрәбез. Һәм шулай ук тыгыз. Менә инде суганыбыз безнең алтын су төскә керде. Мин аның хәзер әзрәген җыеп алам. Мин инде ынны алдан әзерләп куйган идем. Хәзер инде шулай ында өйлибез бауырларыбызны. Һәм кызган табага куям. Менә чаш килеп пешәләр тәмләп кенә, Алла бирса. Шулай. Менә хәзер шулай әйләндерәбез. Бер ягы пешкәннән соң әйләндерәбез. Өстенә суганны сибеп җибәрәбез. Хәзер инде без аның өстен капкач белән каплап 1-2 минут тотабыз. Һәм инде безнең бавырыбыз әзер була. Менә хөрмәтле тамашачыларым, йомшак иттереп пешкән бавыр әзер булды. Менә шулай әзерләгез. Сезгә дә ошар дип уйлыйм. Ашларыгыз тәмле булсын, исән-сау булыгыз. Елмайығыз, дуслар, елмаю һәр кешегә дә килешә. Миңа да, Әдиләт сиңа да, һәм әлбәттә тамашачылар сезгә дә. Рәхмәт, һәм инде кызык дөнья сәхифәсе алып баручысы Миләүшә Ризванова да безне елмайырга инде. Миләүшә, рәхмәт сүз сиңа. Өй түрендә бакчада, талчыбык кунашада, сыйырчык канат кага, яз килүгә шатлана. Бик шәп, күңелләргә үтеп керерлек, ис киткеч. Әллә урамда сыйырчыклар сайрый, әллә Айваз белән Әдилә бүгін шулай айруча матур итеп сөйләшәләр. Әйе, кайттылар инде кадерле канатлы дусларыбыз. Сыйырчыкларны әйтәм, без аларны көтәбез, аларга сокланабыз, ләкин яшәешләре, көн күрешләре турында бик аз беләбез. Сыйырчык зур түгел, аларның озынлыгы 18-21 см, авырлыгы 75 грамм. Сыйырчыклар Европаның көньягы, Италияда, Испанияда, Африканың төньягы, Тунис, Мисыр, Алжирда кышлыйлар. Билгеле булганча, әлеге кышлар безнең якларга кара каргалардан соң беренче булып кайтып җитәләр. Сыйырчыклар көнгә 300-350 тапкыр бүҗәк алып кайта. Шулай итеп, табигатьне зарарлы бүҗәкләрдән чистарта. Ана сыйырчык зәңгәр су төсендәге йомыркалар сала. Сыйырчык балаларының авызлары зур, томшык читләре сары төстә була. Караңгы өйдә аларны әти-әниләре шул сары томшыкларыннан таба. Галимнәр күзәтүенчә, сыйырчыклар балаларына һәр 2 минут сайын җим китереп тора.
Сыйырчыклар оста пародистлар икән. Алар бик күп башка кошларның тавышларын истә калдыралар һәм бик төгәл итеп, нәкъ үзләренчә башкаралар. Аны тыңлау кроссворд чиркән төсле. Менә сыйырчык карлыгач булып пешерелде, аннан карчыга булып кычкыра, тагын тавык булып кытыкларга тотына. Дөресен генә әйткәндә, минем әлеге күренешкә игътибар иткәнем юк иде. Кошлар тавышларын аермасаң да, сыйырчыкны тыңлау кызык, чөнки ул җырына үзе ишеткән башка авазларында куша. Шуңа күрә аннан бака бакылдаган, колын кешнәгән һәм хәтта тәгәрмәч шыгырдаган авазларны ишетсәң дә гаҗәп түгел. Очып баручы сыйырчык көтү үзенең оешканлыгы белән күпләрне гаҗәпләндерә. Көтү эчендәге меңләгән сыйырчык барысы бер юлы хәрәкәтләнә, мәтәлче катынып очыш хәрәкәтләрен үзгәртә. Әлеге кошларның мондый бердәм хәрәкәт тудыра алу мөмкинлекләрен бер галимнең дә аңлата алганы юк. Сыйырчыклар берничә төрле була. Брамин сыйырчыгы, кызыл томшыклы сыйырчык, гади сыйырчык, чуар сыйырчык, ал сыйырчык, сыры башлы сыйырчык һәм башкалар. Сыйырчык диңгез артына китсә дә, туган өясына кайта дигән халык. Алар елдан-ел туган якларыбызга кайтып, яшәешебезне тагы да бизи, ямьли итә. Ә бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Мин инде Аяз белән Әдиләнең шут-шут килүләрен дә ишетәм. Кызык дөнья сәхифәсендә сезнең белән мин Миләүшә Ризванова булдым. Язны сизеп яшик. Булгар радиосы «Җырла милләт, җырла республика» дигән бәйгенең 2нче сезонын ачык дип игълан итә. Бәйге турында бүген Булгар радиосының алып баручылары Илнар Юсупов белән Эльвира Вилдан килеп сөйләячәкләр, алар инде килеп җитте, без алар белән исәнләшәбез. Исәнмесез, кадерле кызлар. Хәерле көннәребез. Җырла милләт, җырла республика. Бер кыска гына рәвештә шушы бәйге белән таныштырсак диде. Гомумән ул бик кызык башланып китте әлеге бәйге. Чөнки менә без бит инде радио эфирда утырганда безгә башыннан ук сөйлә, башыннан ук. Радио тыңлаучыларыбыз безгә яза бит. 1976 елда башланды. Ничек башланып китте лайбас? Без радио тыңлаучылардан теге хат хәбәрләр генә түгел, SMS-лар рәвешендә генә түгел, аудио хәбәрләр. Монда ДПС-тара сак булабыз. Андый гына түгел. Һәм шуннан соң безнең бер җырлар яңгыраган. Җырлар хакында безнең бер тема булган иде. Менә нинди яраткан җыр. Туктат, ниндидер бер уен бар иде безнең. Буларның иртәнге шәй программасы башланды. Һәм шуннан соң безнең радио тыңлаучыларыбыз җырлап җибәрә башладылар. Үзләренең тавышлары белән. Катнашучылар дип түгел моны. Менә мин дә беләм бу җырны дип шундый матур тавышлар килә башлады. Шундый моңлы итеп җырлыйлар безнең радио тыңлаучыларыбыз. Шуннан соң без эфирдан соң берсендә шулай чыктык та сөйләшеп утырабыз. Нишләп әле без шундый берәр бәйге оештырмыйбыз? Концертлар оештырыла, җырчылар өчен мөмкинлекләр бар. Менә шушындый хәвәскәр башкаручылар өчен бернинди андый чаралар юк бит дидек тә. Аннары әле шулай кызык туры килде. Яз айында иде ул. Һәм нәкъ менә үзе менә ничек дип әйтим, бу галәм тур китереп килә дигән табигый рәвештә сабан туена өлгертергә кирәк бит. Менә барысы туры килеп тора. Яз кешенең күңеле уяна, моңга, дәрткә тартыла, җырлый һәм җырлау дәвам итә сабан туена кадәр. Сабан туйда ясалган нәтиҗә. Димәк, кыска гына дип әйткәндә, бу хәвәскәрләрнең сезгә җибәргән җырларына бәйге килеп чыкты. Димәк, беренче тапкыр инде бу бәйге узган ел үтте. Анда кем җиңеп чыккан иде? Узган ел Яшелүзән районы Күгеш авылына кунакка бардык без сабан туенда. Анда Айгөл исемле радио тыңлаучыбыз бик оста җырчы, ул укытучы булып эшли. Гаиләсе бик матур, үзенең шушындый эшләве бик матур, ул җырлавы бик матур дип без Айгөлнең тавышына мөкибән булдык. Без иртәнге шәйләр генә сайлап алмыйбыз бит аны. Анда гомумән бөтенсенә бирергә була, бөтен катнашучыларга да. Менә бирергә була дидегез дә, хәзер иң кызык үзенчәлегендә ачык. Монда төп бүләк тәкә. Укытучы Айгөлнең менә монда сыртына тәкә салганнар микән? Иренекенә булды. Бик усал тәкә юк. Монда бар кыр батыры, аңа да тәкә, монда җыр батыры. Ничек бу дәвам итә? Бу хәзер 2нче сезон бит инде, хәзер без тәҗрибәле беләбез дигән сыман. Һәр атна саен пәнҗешәмбе 8:30 Булгар радиосының иртәнге шәйләре атна җиңүчесен билгели. Атна җиңүчеләрен билгеләгәннән соң безнең бу ел инде 5 җиңүче булачак. Чөнки ул безнең апрель азагында башланып китте.
25 майга кадәр дәвам итәчәк. 2 июньдә инде безнең төп җиңүче билгеле булачак. Нинди җыр белән катнашырга була монда? Үзең иҗат иткән җыр. Монда төрле җырлар, Әдилә. Менә кемнең нинди җыр күңеленә хуш килә, нинди җыр күңеленә ята, ниндине башкарасы килә, монда бер нинди калыплар юк. Кемдер менә тальянга җырлый, кемдер баянга, кемдер гармонга, кемдер гел менә булай гына җырлар. Ашы максатта Фирдәүс Сүмәевнең «Мин җүләр» дигән җырында җибәрергә ярый әле. Ярый, әгәр дә башкаралар икән. Әгәр дә син шундый икәнсең. Шундый башкарасың инде тавыштан тора. Юк, бар менә шундый кызык, теге татар халык җырлары без бит инде аны бер төрле җырлыйбыз, бу җирдә бер төрле җырлыйбыз. Менә ул теге яклары белән үзгәртеп җырлыйлар, үзләренә ничек җырлыйлар. Менә ул яктан фольклорга да, җыйырга, тупларга бик әйбәт проект бу. Һәм иң мөһиме, менә иң мөһиме дип ассызыклап әйтәбез, монда бер нинди студияда яздырылган тавыш булмаска тиеш. Студияда яздырылган теге матур җырлар килә, инде шомартылган ул тавыш юк, аларын менә читкә алып кына кую өчен ки. Андыйларга без кайвакыт шалтыратып әйтәбез, булай гына яздырып җибәрә алмассыз микән? Чыннан да теге тавышы матур, тик аңлап булмый. Чөнки бит инде хәзер теге компьютер заманы үзгәртеп, нотага туры китереп ясыйлар. Ничә яшьтән башлап катнашырга мөмкин? 12+. 12+. Тик шулайда барыбер теге балаларныкы бит инде. Менә теге 18-дән узган ел инде менә 18-дән килде. Менә шуңа күрә 18-дән булса яхшырак инде. Балаларныкы әле беләсезме? Аны махсус хәтта алып итеп кабул итәләр. Аны 12 яшьтән җибәрдесең, оннан соң син бәяләгәндә бик читен хәлдә каласың. Балалар да җибәргән, олар да җибәргән, шуңа күрә вакытта теге жәлләп бирәсе килә. Бала булган шуңа күрә. Бу бик авырлык китерә торган бәяләү килеп чыга миңа калса. Шуңа күрә менә безнең радио тыңлаучыларыбыз арасында да, ТНВ телеканалын караучылар арасында да хәвәскәр башкаручылар бик күп икәнен беләбез. Әле безнең 25 майга кадәр вакыт бар. Атна җиңүчеләре булалар, малар чын җыр батыры булалармы, монысын инде вакыт күрсәтер. Шуңа күрә теге тарсынып, ярар инде дип тормасыннар иде, җибәрсеннәр иде җырларын. Катнашасыз, анда бик гади безнең сайтка керергә кирәк. Анда конкурслар бүлеге. Шунда махсус анкета. Ул анкетаны үзегезгә аласыз да, анда язып куясыз, кем исемегез, фамилиягыз, белемегез. Һәм шулай ук җыр белән бергә безнең инде почтага җибәрергә кирәк. Bulgarradiosu.com Bulgarradiosu.com сайтына керергә кирәк. Бу җырларны мин тыңлаучы, бәяләүче буларак кына кирип куядыр, тупланмасын таба аламмы? Менә шушы атна җиңүчесен без иртәнге шәйләр 8:30 дидек. Без аны халык игътибарына да тәкъдим итәбез. Аларның җырлары булайгына китми, радиода да яңгырый. Менә монысы да зур. Булачак, менә инде конкурс тәмамланганнан соң без бүтән җиңүчеләрне безнең Telegram каналга, аларның тавышларын ВКонтактеда да шулай ук урнаштырачакбыз, аны кирип тыңларга була. Узган ел мәсәлән шулай булды. Узган ел катнашучылар. Чөнки менә минем зур теләгем, мин кызганыч барлык бәйгене күзәтеп бара алмыйм, ләкин ахырда менә шу җыелган бүтән 100 җырны тыңлап чыгар идем. Бар. Узган елгыларда бар безнең җыентык булдырбыз. Иртәнге шәйләрдән махсус. Чөнки шундый матур җырлар бар. Галәмәт менә ул кешеләрнең бер нинди белемнәре дә, музыка белемнәре дә югаларның. Һәм аларның шундый моңланып, күңел түреннән чыккан җырларын менә шушылай җиткерә алулары, менә гел йөрәккә май булып ята инде, шундый рәхәт итеп җырлыйлар, шундый тәмле итеп җырлыйлар. Катнашучылар күбрәк булсын дигән теләктә инде без сезгә рәхмәт әйтеп саубулашабыз. Рәхмәт чакыруыгызга. Бездә кунакта Болгар радиосының алып барышлар, иртәнге шәй тапшыруны алып барышлары безнең коллегалар шул исәптән Илнар Исыпов һәм Эльвира Вилдан булдылар. Начар күрүчеләр өчен күзләрне дәвалый торган спорт төре бар икәнлеген белә идегезме? Ул да булса бадминтон. Бу ярыш тенниска охшаган, ләкин күпкә хәрәкәтченрәк, нәкъ менә уен вакытында кичкенә тупның өчен йөрүен күзәтү күзләргә уңай йогынты ясый дип белдерә белгечләр. Менә ничек икән, тырышып шөгыльләнгәндә Олимпия уеннарына барып җитәргә мөмкин. Татарстанда бадминтон бик популяр. Бу көннәрдә иң көчле спортчылар Казанда Россия кубогы өчен ярышта. Финал уены һәм бадминтонның сәламәтлеккә файдасы хакында алдагы репортажда карыйк. Күз ачып йомганчы дигән төшенчә бу спорт төренә чын мәгънәсендә туры килә. Монда һәр хәрәкәт күз уңында. Бер ялгыш тайпылу җиңелүгә сәбәпче булырга мөмкин. Бу көннәрдә Казанда бадминтон буенча Россия кубогы ярышы үтте. Анда илнең төрле төбәкләреннән иң көчле егет-кызлар җыелган. Бәләкәй яшьтәгеләр була һәм өлкәннәр дә бар. Үзебездә менә әле генә уйнадылар. Сергей Сирант, безнең алдынгы спортсмен, Олимпиадада катнашкан.
150-ге якын бадминтон чарасында Татарстан данын 45 спортчы яклый. Саба районы кызлары Регина Галиахметова барлык төрдә чыгыш ясаган. 10 елдан артык әлеге төр белән кызыксына ул. Бүгенге көндә Казанда Идел буе спорт һәм туризм университетында белем ала. Бадминтон ул физически көчкенә кирәк түгел бадминтонда. Андай бош белән уйларга кирәк. Шуңа тактикалар придумывать. Поэтому бадминтон бик кызыклы. Монда тәңгенә түгел, башта уйларга тиеш. Бадминтон чагыштырмача яңа спорт түрі җиңүгә омтылу белән бер рәттән ул начар күрүчеләр өчен дә файдалы. Менә безнең спорт школада, үзебезнең спорт школа Фәридә Булчыгалиева безнең группаларга йөриләр, бәләкәй балалар үзләре өчен сәламәтлек өчен. Ил күләмендә чагыштырганда Татарстан бадминтон үсеше буенча иң алдынгы төбәкләрнең берсе. Безнең республикада 15 меңгә якын кеше әлеге спорт түрен сайлаган. Развитие бадминтона без обид для остальных регионов. Әлеге спорт түренең үсеше турында сөйләшсәк, Татарстан башка төбәкләргә дә үрнәк булып тора. Менә бу бадминтон үзәген генә карагыз. Анда спорт белән шөгыльләнү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Әле Алексеевскта тагын бер яңа спорт объекты төзелеп килә. Казанда узган Россия кубогында җиңү яулаучылар илнең җыелма командасына сайлап алынырга тиеш. Аларны алда тагын да җаваплырак ярышлар көтә. Әле бір 10 ел элек біз аның турында белмейдік тә, бүген инде ул иң популяр җимешләр исемлегендә. Сөз авокадо турында. Айва, син яратасыңмы авокадо? Ул шактый үзенчәлекле, аерым гына ашап караганым бар. Барлык кешегә ярамый дип әйтелгән. Барлык кеше кабул итә алмас. Менә аннан салатта ясыйлар, бутербродта кулланалар, бутерброд асырышын кулланалар, десерт ризыкларына кушалар һәм хәтта соус белән балык та пешерәләр. Авокадоның файдасы турында белсәгез, ул тагы да тәмлерәк тоелыр сезгә. Әле бір 10 ел элек біз аңа барыбызда шикләнеп карыйдык. Бүген инде аның сәламәтлек өчен бик файдалы яшелчә, дөресрәге җимеш икәнен беләбез. Бу авокадо. Бүген аның файдасы турында сөйләшербез. Көнгә бер авокадо ашау ябыгырга теләүчеләр өчен яхшы гадәт. Әйе, ул майлы һәм югары калориялы. Әмма ул клетчаткага һәм аминокислоталарга бик бай. Бу исә май катламнарыннан котылу өчен яхшы нигез. Авокадо күз күрүен яхшырта. Моңа аның каротиноидларга бай булуы сәбәпче. Глаукома һәм катарактаны булдырмый калырга ярдәм итә. Көнгә бер авокадо ашап, организмдагы начар холестериннан да котылып була. Аның составында булган фолат кислотасы холестерин белән генә түгел, куркыныч, йөрәк, кан авыруларына каршы торырга да булыша. Авокадо гипертония авыруын дәвалау өчен дә яхшы. Авокадо соңгы елда бик әйбәт кулланыла. Халык яратып ала. Бик файдалы, бик тәмле. Авокадода йоды күп. Өлгермәгән авокадо алсагыз да бер шуңнагыз үй шартларында ул бик яхшы өлгерән. Мәсәлән, аны алма яисә банан белән кагаз капка салып куярга мөмкин. Уландан бик тиз өлгереп чыга. Шулай ук җылы урынга куеп торырга мөмкин. Көнгә бер авокадо ашагыз һәм сәламәт булыгыз. Балташның иң зур горурлыгы аның искиткеч кешеләре. Алар хезмәт сөючән, максатчан, оста куллы, ачык күңелле һәм кунакчыл. Әдилә, дәвам исеңдә булас. Балташ кыз икән күренеп тора. Балташ дигәч күзләрең яна башлады. Менә хәзер үзебездә шуңа тагы бер кат инанып, алдагы видео язмада бер үрнәк гаилә турында сөйлигәле. Ши башлауларына 12 ел 3 бала тәрбияләп үстерәләр. Төп йортта әти-әниләр белән бергәләп яшиләр. Төп йортта дип әйтүем юкка түгел, район күләмендә үткәрелгән төп йорт килене бәйгесендә катнашып гран-прига ия булган алар. Мин инде иптәшем белән киңәшләштек тә инде әйтә катнашып карыйк, сынап карыйк әле үзебезне дип уйладык. Башта каушатты, барып чыгарым икән дип инде анда 3 баланы да катнаштырдык. Анда инде тыкмашын да кисәргә кирәк, бәйләп тә күрсәтергә кирәк, кызның чәчен дә үреп күрсәтергә кирәк. Менә шундый һәм инде җырлап, гаилә белән дә чыгыш ясый, үзенең традицияләрен дә күрсәтергә кирәк. Аннан аларга республика күләмендә үтә торган Нечкәбил бәйгесендә катнашырга тәкъдим итәләр. Тәвәккәллиләр Заһидуллиннар. Авылга Алтын Нечкәбил дигән җиңүче титулы белән кайталар.
Тырыш, уңган, тәртипле, тату, үрнәк гаилә быел Россия күләмендәге ел гаиләсе бәйгесендә катнаша. Авыл гаиләсе номинациясендә Россиянең 90-га якын төбәгеннән үрнәк гаиләләр тәкъдим ителә. Тиешле шартларны үтәп, тиешле кәгазьләрне тутырып җибәрәләр. Быелгы вәзгыятькә бәйле рәвештә бәйге онлайн үтә. Гади генә бер гади тормыш алып бара торган яшь гаилә, ул иң яхшы авыл гаиләсе дигән исемне алгач, инде ул бер төрле горурлык та булды, һәм инде сөенеч тә менә инде үзебезгә генә түгел, авылыбызга, районыбызга, шул ук вакытта республикабызга бер зур бүләк булды дип әйтсәк тә була инде. Уңышның башы бердәмлектә, бер-береңне аңлауда, хөрмәт һәм хезмәттә. Тәрбиянең иң яхшы чарасы эш инде, эш. Үзебездә генә инде бәлки инде шушы хезмәт белән үскәнгә күрәдер, безнең уйлау, фикерләү дәгән хезмәткә карашта икенче төрле теге гел яшьләрне сүгәләр бит, аларны сүгәргә кирәк түгел, барыбер фикерләү дәгән тормышка караш тагын бар. Балалар укудан кайта безнең, аларга бүленеп бирелгән казлар, әйтәйин инде олы кызыбызда терлекләр астын җыштыру уртанчы улыбызда кечкенәрәк, ансы инде минем белән иртәдә кичтә кечкенә менә яслы бакчасына йөрүенә карамастан миңа ярып чыга. Ансы дагын инде нәрсәдер суын бирергә маташа, onun әйтик пешәнен бирергә азаплана. Минем белән пешәнгә йөриләр алар. Ипи кайсы агачта үсәм икән дип түгел, кая үскәнен белеп үсәләр һәм хезмәт белән үсәләр. Малайлар әтиләре янында мәш килсә, әнисенең уң кулы Галия, бакчада да, өйдә дә яхшы уку белән бергә бию классында 5-легә генә тәмамлаган. Бию төркемнәре Созвездие Йылдызлык республика бәйгесендә катнаша, җырларга ярата. Рәсем ясый, спорт белән шөгыльләнә. Булат та әтисе кебек көрәшне үз итә. Кечкенә Сәйдәш әлегә аларны күзәтеп кенә йөри. Гаиләләре белән әти, әни, мин спортчылар гаиләсе Казан марафоны ярышларында катнашалар. Кыскасы, без авыл җирендә яшибез, мал-туар, бакча эшләре бар дип утырмыйлар алар. Барсына да өлгерәләр. Концертна, театрына да йөриләр. Ярый әти, әни бар дигән сүзне без аны Лилия белән көн саен күтәрәбез үзебез. Чөнки беренчедән үзебезнең эштә бит тыныч. Менә өйдә кеше булгач, эштә тыныч. Икенчедән, әби бабай белән үскән балаларның тәрбия икенче төрле була. Алар әти-әни дә күреп үсә, әби бабайны да күреп үсәләр, һәм аларның әйткән фикерләре, сүзләре үтемлерәк була әти-әникенә караганда. Иратның бит инде ул туганда ук бурычта туып тора. Аның берсе ил саклау булса, икенчесе нәсел калдыру, өченчесе йорт салу, агач утырту. Ул ил саклау дигән сүз нигез саклау дигән сүз иде. Булган икән нигезне саклау. Авылда да бик рәхәт бит инде тормыш. Шәһәргә караганда рәхәтрәк ул. Шаксаң иркен, кайтсаң иркен. Аныкларны бик яратабыз. Вакытыбыз булган саен инде урамгамы, урмангамы, каядыр барасы килә инде, аларны да саф һаваларга чыгарга да җайлы инде, Аллага шөкер. Әҗер моң яратуга килгәндә, ике якның да әти-әниләреннән күчкәндер мәгәен. Рафиз абый ялындырып тормый гына кулына гармунын алып яраткан яшь наратлар көен сузып җибәрде. Алдан әйткәнемчә, гаиләдә уңышларның башы хезмәттә, хөрмәттә һәм киңәшләшүдә, гырыф-гадәтләрне, гаилә традицияларын саклауда, аны буыннан буынга тапшыруда, матурлыкны күрә белүдә, табигатьне, туган җирне яратуда. Захидуллиннар гаиләсе шундыйлардан. Шулай итеп, Манзара Тапшоның пәнҗешәмбе чыгарылышы тәмам. Иртәгә җомга 5 май чыгарылышында карарга онытмагыз, чөнки яз безнең тапшыруны тагы да ямьләндерә, тагы да дәрт өсти. Җомга вәгазендә Рамазан ае сабаклары, аның нәтиҗәләре турында Ярдәм мәчете имамы Фәнис хәзрәт Мингәрәев сөйләр. Юрист киңәшенә дә тукталырбыз, анда дәгъва белдерүнең нечкәлекләре бәян ителер. 44-нең май аенда Татарстанның халык язучысы Нурихан Фаттах әсәре буенча яңа кинокартина төшерелә. Иҗади эшнең кызыклы якларын бергәләп күзәтербез. Табигатьтәге гармонияның нигезендә сабырлык,
түзімлік ята. Сабыр кіші генә табиғатны туя ала, табиғат ритмына яраклашып яши белә. Бу ритмны туя алган кеше бәхеткә иң якын торучы кеше. Чөнки бәхет ул ахыр чиктә күңел тынычлыгы дип яза Галимҗан Гыйльманов. Табиғатның уянган, чәчәк аткан мизгелләрен күрә алабыз икән, безнең инде үзебезнең бәхетсез дип тоярга хакыбыз юк. Барыгызга да күңел тынычлыгы, уңышлы көннәр теләп, сау булашабыз. Сезнең белән 2 сәгать дәвамында Манзара Тапшыуның иҗат төркеме һәм алып баручылары Әдилә Сәфәрова белән Айваз Сабиров булды. Исән имин булыгыз. Яз белән сезне җәмәгать.